Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең Бөек Ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Үзегезгә мәгълүм, бөек Европа галиме Виктор Хьюго бер милләтнең бөеклеге саны күплеге белән түгел, бәлки гыйлем вә мәгърифәт бәндәләренең күплеге белән билдәле булыр дип нәсыйхәт итә. Әйе, бу дөньяда бар күп санлы милләтләр һәм аз санлы милләтләр дә. Безнең татар халкыбыз җир йөзенең дүрт кыйтгасына бөртек-бөртек булып сибелеп яшәгән милләт. Бу көннәрдә Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясе үзенең төбәкләрдәге җитәкчеләрен җыеп, хезмәт офыкларын фикерләделәр. Һәр гасырның, һәр дәвернең һәм һәр елларның үзенә генә хас һәм хәл итәргә кирәк булган мәсьәләләрен һәм дә алдагы хезмәт ниятләрен парладылар. Бу җәһәттән Дәүләт Думасы депутаты, Башкортстан татарлары милли-мәдәни автономиясенең җитәкчесе Рима Әмир кызы Утяшева үз фикерләрен әнә шулай гәүдәләндерде. 2 ел үтте, безнең менә автономиянең совет әгъзалары белән очрашу. Үзегез беләсез, пандемия булды. Шуның өчен без күп чараларны, күп очрашуларны онлайн белән үткәрдек. Шуңа әле менә сагынып килгән кебек барыбыз да Нур театрында җыелдык. Безнең Башкортстан татарларының милли-мәдәни автономиясе хәзер 50 райондагы, урындагы автономияләрне бергәләштерә. Менә мин бүген бик зур рәхмәтләр әйтәм безнең килгән кунакларга. Бу ни өчен менә без шулай бүген үткәрәбез? Без беләбез, бүгенге авыр безнең бар бик зур чара безнең илебезгә. Без үзебезнең илебезне җиңүгә алып барабыз. Халыкларыбыз илебезнең, Россиянең дәрәҗәсен күтәрә. Россия халкының, Россиянең җирләрен Россиягә кайтара. Һәм бергә без менә шул специальный военный операциядә безнең республикадан киткән геройларыбызга, батырларыбызга менә бүген күп гаиләләрдә һәр районнан бар шундый батырлар. Менә шушы безнең чара бүгенге көндә ул безнең халыкларны берләштерә. Менә бит безнең оешманың иң дәрәҗәсе халкыбызның теле, гореф-гадәтләре, мәдәнияте һәм иң зуры халыклар арасында дуслык. Менә халыклар бергә торса, җиңү дә була. Бернинди дошман да килә алмый. Ә тегендә нацистлар, алар халыкларны теге разделяй и властвуй. Аларның шундый уйлары. Безнең Россияне җимерергә, халыкларны талаштырырга, сугыштырырга булмаячак. Чөнки безнең бөек шәхесләребез Тукай, Роберт Миннуллин, Әмирхан Еники, күп Фатих Карим, алар бит хөкүмәткә, халкыбызга хезмәт иткәннәр. Һәм менә бүген без шушы аларның бөек шәхесләребезнең шигырьләрен, язу, язган китапларын балаларга таныштырырга тиешбез. Әти-әниләргә, балаларга бүген аларның идеясе, идеологиясен кирәк әзрәк үзгәртергә. Патриотизм ул көлү түгел. Патриотизм ул илеңне ярату, хөкүмәтеңә хезмәт итү. Әти-әни, әти-әниең торган җиреңне ярату. Республиканың җитәкчесе Радий Фаридович Хәбировның указы буенча быелгы ел бәләкәй үзеңнең туган илеңә, туган районнарыңа, малый родинага ярдәм итү. Президент России Путин Владимир Владимировичның указы буенча быелгы ел укытучы елы, год учителя и наставника. Менә алар икесе дә укытучылар да, туган ил дә ул халыкларны бергә берләштерә һәм бергә җитәкләштерә. Шуның өчен менә бүгенге Очрашу бик файдалы булды. Без үзебезнең планнарны алдык. Проблемалар күп. Миңа депутат буларак алдым үземә җаваплар һәм төрле инде Мәскәүдә федеральный органнарга да үзебезнең республикада бергә сөйләшеп булган проблемаларны кирәк чишәргә, аларны халыкларга, укытучыларга ярдәм итү. Менә шушы зур сөйләшү безгә бик яхшы булды һәм хәзер барыбызга да планга керттек. 26 апрельдә Тукай моңнарына җыелачакбыз. Ә бик матур чара Пушкин, Тукай һәм Карим. Аны үткәрергә без тиешбез ай саен. Һәр районда Пушкин, Тукай һәм Карим ул менә иң патриотик безнең бүгенге чара. Әйе, ике аккош та безгә кирәк, уйна гармон да кирәк. Төрле гаиләне берләштерү чаралары да. Ләкин бүген иң мөһиме балаларны дөрес тәрбияләү. Алар булырга тиешләр. Россиягә, Башкортстанга хезмәт итеп, туган илгә алар шундый уңыш китерергә тиешләр. Менә шушы турыда без бүген сөйләштек. Үзегезгә мәгълүм, һәр халыкны аякта тоткан көч аның әдәбияты, мәдәнияте, димәк, сәнгате. Болар булмаса, халык рухсыздыр. Халкыбызны көчле дә һәм рухлы да итү юлында Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе үз хезмәтен устав нигезендә алып бара. Бу мәдәни чараларның халкыбыз арасында йөрәкләребездәге иң нечкә кылларны телгә китергән хезмәтләрнең берсе ул Ике аккош фестивале. Бу фестивальдә Республикабыз Башкортстанның, хәтта Россиянең төрле төбәкләреннән үзешчән сәнгать йолдызларыбыз һәм дә республикабызның профессиональ сәхнә йолдызларыбыз да катнаштылар. Ашыкма син, ерагайма, үткәннәрнең моң тыңла. Балачагың гөрләп үткән иш туйларында, сарылып көтә сине сагынып бөдрә таллар. Балачагың гөрләп үткән иш туйларында, сарылып көтә сине сагынып бөдрә таллар. Ашыкма син, тайгак юллар, хәл алырга ирек ямар. Мең шифалы сулыш белән сине аларга, офыкларга карап көтә бөдрә таллар. Мең шифалы сулыш белән Сагынганнар. Саргылт көтә сине, сагынып бетерә таллар. Саргылт көтә сине, сагынып бетерә таллар. Саргылт көтә сине, сагынып бетерә таллар. Йомгаклау утырышында халкыбызның зыялылары, сәнгатебез, фән, гыйлем, мәгърифәт бәндәләре актив катнаштылар һәм алар үзара тәҗрибә алыштылар. Бу җәһәттән сезләргә Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, шөһрәтле җырчыбыз Айдар Галимов фикерләрен әнә шулай халкыбызга җиткерде. Миңа калса, бүген бик эшлекле, шундый кирәкле очрашу булды. Чынлап та, ул очрашулар ешрак та кирәк, кирәктер. Нишлисең бит, күзгә күз карашып, аңлашмыйча, ишетмичә, тәкъдимнәреңне бирмичә, ниндидер нәтиҗәгә ирешеп булмый. Менә бүген Римма Миронова Утяшева үзенең инде эшчәнлек генә ниндидер ишарә эшләде бит инде, менә күпме эшләнгән автономия тарафыннан. Эшләнгән эшләр дә байтак кына, Аллага шөкер, аны да күрергә кирәк. Аңа да ничектер нәтиҗә бирергә кирәк. Кирәк икән мактарга, кирәк икән тәнкыйть урыннары да бар, сүз дә юк. Менә без инде үзебезнең эшчәнлегебезне шул ук Ике ак кош фестивале турында әйтер идек. Анда да зур гына эшләр эшләнә. Һәрбер урында барыбер чынлап та шәхесләрнең роле зур. Һәрбер өлкәдә, һәрбер комиссиядә, һәрбер юнәлештә кемдер лидерлык позицияләрен алырга тиеш. Мин бүген үзем ишеткәннәрне генә әйтеп китәсем килә. Бик күңелле булды культура министрлыгыннан, мәдәният министрлыгыннан, шул вакытта образование, мәгариф министрлыгыннан килүләре, Уфа җитәкчелегеннән дә сәлам булуы күңелгә якын булды. Әлбәттә, безнең башлыгыбызның администрация тарафыннан аларның монда булулары барыбер ниндидер дәрәҗә өстәп җибәрә безнең утырышыбызга. Ә инде ишеткәннәрдә миңа күңелемә бик якын булды. Мәсәлән, кайбер шәхесләребезне ничектер онытмыйча, аларга аларның исемнәрен һәрвакыт яңартып, яңгыратып тору. Монда Әмирхан ага Еники турында да сүз барды. Благоварларга ул йөкләтелде. Әлбәттә, Роберт абый Миңнуллин. Роберт абый һәрвакыт ике араны бер вакытта да ике арадагы юлларны суытмыйча, шул ике аккошка булсынмы, башка конгресс утырышларында булсынмы, автономиягә булган карашы ягыннан да һәрвакыт игътибарлы, ихтирамлы булды безнең өчен. Менә Роберт абыйның исеме яңгырау һәм аңа игътибар бирү зур зур нәрсә. Тагын да бер шәхесебезне мин инде монда аерым сәхнәдән дә әйтергә тырыштым һәм шуны кабатлыйм, экранга да кабатлыйм. Бу инде без ничектер читтәрәк онытыбрак, игътибар бирмәячәк калдырдык. Аның, әлбәттә, объектив ниндидер сәбәпләре бардыр. Ул Яңа ел алдыннан иде. Бу безгә барыбер, барыбер ниндидер теге оправдание кебек булмасын. Аңа булмаган игътибарны, бу безнең бөек шәхесебез, безнең Риза абый Магазов турында сүз бара. Чынлап та бөек шәхесебез, куркмыйча әйтәм. Ул теге республика дәрәҗәсендә генә түгел, Россия гына түгел, Советлар Союзы гына да хәтта түгел, миңа калса, дөнья күләмендә билгеле шәхесләрнең берсе, шәхесләрнең берсе һәм академик. Менә шушы Нур театрында бүген басып торабыз. Шушы Нур театрының барлыкка килүенә дә аның роле бик зур икәнен онытмыйк, онытмасак иде. Шуңа да без Риза Шәхиян улы Магазовны тиешле дәрәҗәдә озата алмадык, кызганычка каршы, тиешле дәрәҗәдә түгел. Бүген вакыт үтеп бара. Аны бик тиз онытырга юл куймасак иде. Чынлап та, аның шәхесе, аның исеме яңгырарга тиеш, онытылмаска тиеш һәм киләчәк буыннарга тапшырылырга тиеш. Шуңа күрә дә аның исеме мәңгеләштерелергә тиеш дип уйлыйм. Монда да милли автономиянең, милли мәдәни автономиянең ниндидер роле булырга тиештер дип уйлыйм мин. Һәм ул эшләнер дә. Римма Әмировна бу турыда ишетте һәм моның нәтиҗәсе булыр дип өметләнәбез. Бу безнең бурычыбыз. Хөрмәтле тамашачылар, мәгълүмдер ки, галимнәребез Әгәр дә милләтне бер көнгә туплыйсың килсә, аны сыйга чакыр. Инде бер елга туплыйсың килсә, гаскәр тот дигәннәр. Инде милләтне мәңгегә туплыйсың килсә, аның мәгарифен үстер дигәннәр. Бу җәһәттән сезләргә Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының профессоры Насипов Илшат Сахиятулла улының мәгарифебез мәсьәләләре хакында фикерен тәкъдим итәбез. Безнең республикабызда туган телләргә мөнәсәбәт уңай. Алар инде Башкортстан Республикасының, Россия Федерациясенең мәгариф турындагы законнарына, дәүләт телләре, туган телләрне өйрәнү турындагы законнарына һәм федераль дәүләт белем бирү стандартларына ярашлы рәвештә башкарыла. Ләкин без барыбыз да беләбез, күп мәсьәләләр мәктәпнең үзеннән тора. Чөнки шушы мәктәптә бала укый, бала тәрбияле ала һәм шушы баланы безнең туган тел укытучылары укыта. Менә без иң беренче чиратта инде шушы туган телдә укучы балаларның күңелен күрергә тиешбез. Һәм аларны укыткан укытучыларга игътибарлы булырга тиешбез. Менә бу яктан инде без киләчәктә дә Башкортстан Республикасы татарларының милли мәдәни мөхтәриятенең җитәкчелеге дә моңа чаклы да игътибар үзәгендә тотты бу мәсьәләне. Моннан соң да тагын да без бу мәсьәләгә игътибарлырак булырга тиешбез. Без балаларны да, укытучыларны да дәртләндерергә тиешбез. Дәртләндерү дигәндә инде без аларга җылы карашта булырга тиешбез. Менә шушы җылы караш бәлки җитеп бетмидер безнең яктан дип әйтәсем килә инде. Һәр халыкның аны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче мөхтәбәр шәхесләре була. Вакил Шәйхетдинов, шөһрәтле рәссам. Бу утырышта үзенең йөрәгенең иң нечкә кылларын телгә китергән фикерләрен җиткерде. Безнең Башкортстанда татар иҗтимагый оешмалары байтак. Алар күпләр. Аларның хәзер бүгенге көндә инде мин аларның күбесен беренче адымнарыннан ук беләм. Алар бүгенге көндә инде аларның кайсы берсе рәисләре инде зур түрәләр, депутатлар да булып киттеләр. Әмма ләкин алар минем фикерем буенча безнең Башкортстанда татар иҗтимагый оешмалары булырга күп булырга тиеш. Чөнки Башкортстанда безнең милләт кешеләре байтаклар. Бүгенге җыенны оештырган татар автономия, Башкортстан татарларының автономиясе турында мин аны әйтәм, шуны әйтәсе килә. Мин аны беренче адымыннан ук минем күз алдымнан үтте. Алар башта ук мине үзләренә ярдәмче итеп чакырып алдылар инде. Мин аларның беренче көннәреннән үк баштагы эмблемаларын башлавыннан, эшләвеннән үк мин аларга ярдәм итәсем килде, чөнки ул үзебезнең милләтнең киләчәге кебек итеп кабул иттем. Әмма ләкин менә мин иҗат кешесе буларак, үземне беләм, әгәр дә син менә иҗат кешесе көн саен үзең үзгәрмисең икән, синең үсешең булмый, үсеш бетә. Шуның өчен менә минем мактау сүзләре аны башка кешеләр дә әйтер, бу автономия, татар автономиясенә. Мин аларга киләчәктә теләкләрем бар. Әле бүгенге карасак, бүгенге сәясәт, безнең илнең сәясәте шундый бара, авыллар таралып бара. Әгәр дә авыллар таралса, безнең халык та тарала, милләт тә тарала, тел дә бетәчәк, барысы да бетәчәк. Шуның өчен авылларга кереп эшләсәләр, авылдагы кешеләрне җәлеп итсәләр, анда аларны кем дигәндә татар иҗтимагы, татар автономиясе Башкортстанның бармы дип сораганда алар бар, беләбез дисәләр, бу алдагы көндә дә бик яхшы нәтиҗә булыр иде татар автономиясенең эшенә. Моңа мисал итеп шуны гына әйтәм. Менә мин үзем җәй буе торам үземнең туган авыл Бүздәк районының Кәпәйхуба авылында. Ә Бүздәк районының Кәпәйхуба авылы ул иң зур авыл, анда 1000-нән артык кеше яши. Районда иң зур авыл. Ә бүгенге көндә андагы мәдәният йортының түбәләре ишелгән. Мәдәният йорты эшләми. Әгәр дә менә шушыңа да ярдәмнәр булса, шушыңа да башка күзлектән караса, менә безнең автономия, мин рәхмәтле булыр идем, мин генә түгел, безнең бөтен Башкортстандагы халык рәхмәтле булыр иде. Сүземне шуның белән бетерәсем килә. Мин сезгә дә алдагы елда, алдагы көннәрдә уңышлар телим һәм менә шушы Башкортстанның татар автономиясенә дә уңышлы эшләвен телим. Игътибар итегез, кардәшләр, программабызның арткы фондында Вакил Шәһетдиновның бер шөһрәтле әсәре. Ул Болгар манарасының берсе. Ул безләрнең җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәт бирәдер. Һәм рәссамның фазыйләтен исбат итүче бер шаһана әсәрдер. Республикабызның 105 яшьлек тарихы булган Кызыл таң газетасының баш мөхәррире Фаил Камил улы Фәтхетдинов үзенең чыгышында аткан саен ал таң керсен безгә аң дип Башкортстан милли мәдәни автономиясенең җитәкчеләренең фикеренә җиткерде. Менә бит инде әгәр дә милләтне милләт буларак сакласын дисәк, саклансын дисәк, ул инде аның аны мәдәни яктан үстерергә кирәк. Ул мәдәни яктан үстерү нәрсә дигән сүз ул? Ул аның гореф-гадәтләрен, аның телен, аның йолаларын саклау һәм инде киләчәк буынга җиткерү. Менә бүгенге көндә Кызыл таң гәзите бүген шушы зур үзенең җилкәсенә төшкән бурычны ул алып бара. Ә менә бүгенге автономиянең үткән елга йомгаклау кичәсе белән бергә бәйләгәндә, әгәр дә без мәдәният халкыбызны саклый дисәк, безнең оешманың исеме Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясе дип атала. Димәк, ул безнең җәмгыять, милли мәдәни автономия һәм безнең Кызыл таң гәзите, ул инде икесе бер үк эшне башкара. Ул халкыбызны агарту, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау, халкыбызның телен саклап алып калу һәм аны киләчәккә киләчәк буынга җиткерү безнең төп бурычыбыз. Бу уңайдан инде без автономия белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Башкортстан тарихында Кызыл таң гәзите ул иң зур Башкортстан Республикасы оешкан вакыттан ук барлыкка килгән. Чөнки аның беренче номеры 1918 елның 1 мартында. Башкортстан ничек үскән, димәк, Кызыл таң да шуның белән бергә үскән. Әйдәгез әле менә шушы безнең Кызыл таң турындагы роликны карап китик. Кызыл таң фикердәшебез, ул безнең чордашыбыз. Шал гасырларга сузылган гомерлек юлдашыбыз, гомерлек юлдашыбыз. Кызыл таңыбыз булганда без таң булып балкырбыз. Мең яшәсен алсу таңлы, кызыл таңлы халкыбыз. Кызыл таңыбыз булганда без таң булып балкырбыз. Мең яшәсен алсу таңлы, кызыл таңлы халкыбыз. Кызыл таң гәзитенә 105 яшь. Рәсми мәгълүматлар буенча гәзитебезнең беренче саны 1918 елның 1 мартында чыга. Оренбур шәһәрендә Башкортстан исеме астында татар телендә нәшер ителүче гәзит Башкортстан вакытлы революцион советы карары нигезендә оештырыла. Билгеле революционер Бәхтегәрәй Шәфиев аның беренче мөхәррире итеп тәгаенләнә. Март ахырында Оренбур шәһәре Дутов гаскәрләре тарафыннан басып алынып, Башкортстан вакытлы революцион советы җиңелү сәбәпле гәзит чыгарудан туктатылуга бара һәм Башкортстанның 5 саны гына дөнья күрергә өлгерә. 1919 елның 14 сентябрендә гәзит Башкортстан Советы Республикасы Хәрби революцион комитеты һәм Хәрби комиссариатның сәяси бүлеге органы буларак Кече Башкортстанның баш каласы Стәрлетамакта Башкортстан хәбәрләре исеме астында чыга башлый. Шушы рәвешле 2023 елда гәзитебез 105 яшен каршылый. Ә нинди шәхесләр эшләгән безнең гәзитне чыгаруда? Башкортстанның халык шагыйрьләре Мәҗит Гафури, Сәйфи Кудаш, Әнгам Атнабаев, Башкортстанның халык язучысы Нәҗип Асанбаев, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Әнвәр Бикчәнтаев, Әсхәт Мирзаһитов, Абдулхак Игибаев, Гыйлемдар Рамазановларның исеме гәзитебез елъязмасында алтын хәрефләр белән язылган. Шулай ук Гариф Гомәр, Денис Исламов, Гайнан Әмири, Хәсән Сарьян, Рәис Габдрахманов, Вазих Исхаков, Фәнил Әсәнов, Якуб Холмый кебек күренекле язучыларны да телгә алмый мөмкин түгел. Яшьлегендә бездә журналист булып эшләп, фән дөньясында уңышларга ирешкән Үзбәк Гыймадиев, Суфиян Поварисов, Радик Сибагатов, Рөстәм Хузеев, Марсель Бакиров, Илдар Низамов, Камил Гыйрфанов кебек профессорлар белән дә горурланабыз. Сезгә тәкъдим ителүче бу язма гәзитебезнең шәҗәрәсенә, аның данлы тарихына ихтирам йөзеннән төшерелде. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Бик якында күрешүләр насыйп әйләсен. Исән, имен яшәгез, кардәшләр.